Җырның, әйткәнемчә, бер төше була. Нәкъ менә җырны тотып тора торган, моңын тотып тора торган, җырчыны тотып тора торган. Ә яңа җыр язучылар нәкъ шуны эләктереп алалар, чөнки аларның күңеленә сеңгән. Атлар чаба, чаң туздырып, Килләр төшә, килләр төшә. Мин туган йортның капкасын кайгы җиле какмасын. Әти-әни туган. Мин барсына әзер мәхәббәттә. Синең өчен әзер барысына. Йөрәгемне сиңа бүләк итәм. Син дигәндә әзер барысына. Дөньялар түгәрәк, мин көчлерәк тагында, син янымда чагында. Мин бәхетле бу дөньяда, син янымда булганда. Без биш бала үстек әнкәй белән, Тик үтмәдек иркә кочакта. Без әтинең биш баласы, биш баласы ла биш бармак. Мин бер чыгышымда әйткән идем, менә бер җыр минекенә ошаган, минекеннән алынган, бу караклык дип атала дип. Шуннан бәхәсләр китте инде. Кайбер хатын-кызлар анда нәрсәдер инде бәхәсләшеп алдылар, янәсе. Бер ел, ике ел шигырьне урлаганнан аңа бит инде судлашып булмый дип инде. Ә мин мисал китерер идем, мәсәлән, күршеңнең 10 тавыгы бар, аның берсен урласаң әйбәтме, түгелме? Яки карак дигән исемне күтәрер өчен унысын да урларга кирәкме?